Сәмісіз эфирді қабарлар студияда Зиля Гарифуллина. Алдағы минутларда шәһәр һәм районда узған иң мөһим вақиғаларға қысқаша біздің күзәту. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Дүшәмбе ертесі район башлығы Рамиль Гатиатуллин қатнашындағы аппарат кеңешмесінен башланды. Спорт белән шөгыльләнергә бөтен мөмкинлекләр дә тудырылды. Полиция бүлегендә спорт залы ачылды. Торак коммуналь хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәре көнендә спорт ярышларында көч сынаштылар. Яңа атна эшлекле дүшәмбедән башланды. Өйткен атнаға нәтиже ясалды, планнар белән танышу булды. Бу хакта тәфсилләп алдағы видео язмада. Аппарат кеңәшмәсе Салих ауыл жерлеге башлығы алышыну хәбәреннән башланды. Жерлек башлығы вазифаларын башкару ише итеп Захид Галәмәтдинов билгеләнде. Һәр вакыттагыча кеңәшмә эчке эшләр һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыклары бүлекләренең атналык отчеты белән дәвам итте. Узган атнада районыбызда 9 җинаять теркәлгән. Шул исәптән вах хулиганлык, урлашу, алдашу очраклары. Эш баулылык Кагалым шәһәренә эшкә урнашу нияте белән шул шәһәр кешесе исәп счетына 50 мең акча юнәлткән. Нәтиҗәдә акча да эштә юк. Ауыл хуҗалык идарәсе хәбәр итүенчә, малларны кышлату дәвам итә. Язгы кырышларына әзерлек бара. Икътисад бүлеге җитәкчесе Гөлнара Бухараева даруханәләрдәге бәяләр буенча отчет тутты. Баулы шәһәрендә барлыгы 11 дарухана эшли. Берсе 128-нче үзәк дәүләт даруханәсе, калганнар коммерцияле даруханәләр. Үткән атнада без дару бәяләренә мониторинг үткәрдек. Нәтиҗәләр буенча кимчелекләр табылмады. Сатуда бөтен кирәкле дарулар да бар. Үзәк хастаханә баш табибы Глеб Алексеев сүзләренчә, Баулы урамнарында җәрәхәт алучылар саны арткан. Үткән атнада 33 кеше урамда җәрәхәтләнеп хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Район башлығы урынбасары Минифуат Хасиятуллин бүйек жиңүгә нибары 2 ай вакыт калуы әзерлек эшләрен активлаштыру турында әйтте. Шулай ук бу атнада шимбе көнне Баулыда Нәүрүз бәйрәменә багышланган ярминкә булу хакында әйтелде. Зиля Гарифуллина, Руслан Шәһетдинов, Баулы телевидениесе. Узган атнада Баулы полиция бүлегендә спорт залын ачу тантанасы булды. Шарага Татарстан Республикасының ішкі эшләр министры урынбасары генерал-майор Дамир Динеулов, район җитәкчеләре, ішкі эшләр бүлеге ветераннары һәм хезмәткәрләр җыелды. Полиция бүлегендә спорт залын ачу тантаналы төс алды. Моңа кадәр полиция бүлеге хезмәткәрләре универсаль спорт залында шөгыльләнгән булсалар, хәзер аларның көн саен рәхәтләнеп спорт белән янәшә булырга мөмкинлекләре бар. Полиция хезмәткәрләре һәр яклап сәламәт, әзерлекле булырга тиеш дип үз сүзен башлады район башлыгы Рамиль Гатиятуллин. Һәр вакыт ниндидер яңа объектны ачу бик күңелле, ә спорт өлкәсенә кагылганы бигрәк тә. Спорт белән шөгыльләнү һәр өлкәдә булсын иде. Бу спорт залында шөгыльләнеп яңа чемпион исемнәре барлыкка килүенә ышанасы килә. Бу спорт залын булдырудан нефтчеләргә зур рәхмәтемне җиткерәм. Мин дә үз сүземдә тордым, зур тырышлыклар белән булса да башкарып чыктым дип дәвам итте ішкі эшләр бүлеге җитәкчесе Ринат Билалов үз чыгышын. Хөрмәтле кунаклар, мин әле хәтерлим күптән түгел генә бу бинага беренче тапкыр килеп керүемне. Хәтердә гаражлар төзелеп бетмәгән спорт залы юк. Бу мәсьәләдә ішкі эшләр министрлыгы ярдәме кирәк иде. Дамир Равилович үз сүзендә торды. Бүген без спорт залын гомуми көч белән ясап бетердек. Республика буенча полиция бүлекләре булдыру анда эшләү шартларының төрле булуын Татарстан Республикасы ішкі эшләр министры урынбасары генерал-майор Дамир Динеулов безнең белән дә уртаклашты. Баулыдагы полиция бүлеге ул республика буенча да иң уңайлы күп функцияле бүлекләрнең берсе. Республика буенча мондый бүлекчәләр бик күп түгел. Һәр ел саен 1-2 шундый бина кулланылышка тапшырабыз. Ә Баулы полиция бүлеген без күптән түгел генә 2009 елда тапшырдык. Тир, спорт зал, гаражлары әле төзелеп тә бетмәгән иде. Ә бүген без бу комплексны тулысынча төзелеп беткән дип әйтә алабыз. Мин бүлекчә эшеннән тулысынча канагать. Дамир Динеулов сүзләренчә, һәр полиция бүлегендә дә иң беренче спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге булдыру зарур. Сотрудников готовим, чтобы они в экстремальных... Полиция хезмәткәрләрен һәр төрле экстремаль шартларга әзерләү безнең бурыч. Физик әзерлекне без алардан таләп итәбез, чөнки аларга барлык уңай шартлар тудырылган.
Тантанага полиция хизметинде эшлеп лайыклы ялга чыккан ветераннар да чакырылган иде. 1975 жылдан Боолу ички эшлер бөлүгүндө хизмет куйган. Бүгүнкү күндө отставкадагы майор Хамид Зайнагатдинов да өзү эшлеген чор менен бүгүнкү күнү чагыштырды. Эшлеген вакытта алар атнасына бир тапкыр гана аграр күллият спорт залында шөгүллөнө алганнар. Спорт зал обязательно биздин баштанок. Түзүү башлаганча эң биринчи тир керек, анда спорт зал керек. Сотрудник, или вақытта милиция, или полиция, ол бұлға тиеш физически развитый. Бүтін приемдарын бұлға тиеш. И оны башы даштырға тиеш бетінде, оқыл бұлға тиеш бетінде. Кіші білен қызметтерге етмесіндер, бұл мүне мүнді кәкіре, бүкіре дейп. И нашуны ұлағашты, біздің қиылар дүниеға ашып. Тантанада хәр сөз алған кіші полиция бөлігінің замана тәләпләрінә туры килерлік итеп түзілуі жиһазландыруына сүйінішін білдірді. Ветеран Әнвәр Ғалиәкбәровқа 70 йыллық юбилей медалі тапшырылды. Спорт залын түзерге ярдәм итүшілерге рәхмәт хатлары берілді. Шулай ақ Татарстан Республикасы һәм Ресей Европа илләре чемпионы райондашыбыз Василий Матвеев ұйыштырған күргәзмә қатнашушылар хұзурына қойылды. Яңа спорт залында бірінші санлы балалар һәм яшүсмірләр мәктәбі оқушылары грек-рим күреші алымнары күрсәтті. Әмәдәният йорты артистларының чыгышлары чарага бәйрәм төсі өстәде. Индира Сайфуллина, Нәфис Газиев, Боулы телевинесе. Узган атнада Муса Жәлил исемендәге мәдәният йортында бийек жиңүнең 70 йыллыгына багышланган салют жиңү гала-концертында Шалты һәм Исергәп авылы мәдәният йортлары үзешәннәре беренче урынны алдылар. Концерт район башлыгы Рамил Гатиятуллин котлавы һәм Бийек Ватан сугышы тыл ветераннарына юбилей медальләре тапшыру белән башланып китте. Тулырак Индира Сайфуллина язмасында. Концертта хәр яңғыраған жер қысқа ғына сәхне әсәрі биюлер тамашашыларының көңіл қылларын тибіретіп, зур оңыш білән ұзды. Районның барлық мәдәният йортлары да әлігі концертта актив қатнаштылар. Хәр шығышта да Бүйік Ватан соғышы һәм оннан соңғы шыр гәүделенді. Шул шырдағы кешірішлер халықның яшайыш хәлі шағылыш тапты. Әлеге гала-концертқа һәр қатнашушы ныклы әзірлік белән килгән. Темаға туры килерлік ұтышлы әсәр, кием сайлау, үз-өзіңні тамашашы алдында тұту һәрберсі ұсталық тәләп итә. Ғұмыры буе Исергәп мәктәбендә музыка һәм рәсем сәнғәте оқытушысы Рузилия Абузарова да үзенең хисләре белән уртаклашты. Әлбәттә, дулқынланы кичерәбез, чөнки бүген яңадан җиргә 9 май җиңү бәйрәме килгән кебек тоела. Һәм халык, авыл халкы менә үзебезнең Исергәп авыл халкы исеменнән дә әйтәләм, халык шушы бәйрәмгә безнең әзерләнгәнне бик күр күңел белән шатланып, рәхәтләнеп каршы алдылар. Чыннан да үзебезнең авылда үткән смотрдан да без аны күрдек, шыгырым тулы иде зал. Һәм менә бүгенге инде районда уздырыла торган үзешчән сәнгать смотрында да безнең авыл ансамбленә башлап җибәрергә һәм ачып җибәрергә беренче кушылды. Урын берілді, һәм біз инде мұның білән бе құрурланабыз. Хансияр ауылынан Ойрат Фәррәхов та үзләренең шығышына нықлы әзірлік білән келген. Мұндай шаралар өсіп келуші еш буынға тарихны барларға, халықның өткенін күзалларға ярдәм ите. Тамашашылар да мұндай зур һәм іштәлекле шығышлар қарап илһамланып, дулқынланып утырдық дилер. Шундай матур-матур кешеләр устын иде дип уйлыйм мен. Илләр тыныч булсын, һәм һәркем исән-сау булсын.
һәм бәхетле кеше булсыннар. Берничә сәгать буе дәвам иткән концерт программасы бер сулышта каралды. Җиңүчеләр билгеләнде. Баулы районы башкарма комитеты җитәкчесе дипломы белән уңышлы дебют номинациясендә Оба авыл мәдәният йорты бүләкләнде. Җитәкчесе Нурия Вакилова. Шулай ук диплом һәм акчалата премияләр белән 3-нче урында Хансияр һәм Яңачүтә авыл мәдәният йортлары, 2-нче урында Алексеевка һәм Александровка авыл мәдәният йорты үзешчәннәре лаяк булды. Исергәп һәм Шалта авыл мәдәният йорты үзешчән артистлары чыгышларына тиңнәр булмады. Алар 1-нче урынны яулады. Индира Сайфуллина, Нәфис Газиев, Баулы телевидениесе. Спорт хәбәрләре. Шимбә көнне универсаль спорт залында торак коммуналь хезмәткәрләр арасында спартакиада уеннары узды. Биредә 8 команда көч сынашты. 3 сәгать барган уеннар кызыклы һәм мауыктыргыч булды. Спартакиада катнашучылары Казанның Адмирал сәүдә үзәгендә янгында хәле булучыларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Адмиралда булган янгында үлүчеләр истәлегенә шимбә көне Татарстанда матәм көне иде. Спартакиадада катнашучыларны район башлыгы урынбасары Минифат Хисиятуллин сәламләде. Шәһәр халкы өчен сез уңайлы шартлар тудырасыз. Без бүген спорт ярышларына җыелдык. Аңа кадәр һөнәри бәйрәмегез уңайыннан концерт булды. Шәхсән үз исемемнән район башкарма комитеты исеменнән сезне бәйрәм белән тәбрик итәм. 8 команда. Газ хезмәте, водоканал, төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсе, авария диспетчерлык хезмәте, уңайлы йорт идарәче компаниясе, комфорт, жил сервис предприятиеләре һәм наш двор торак милекчеләр ширкәте. Һәр команда 8 кешедән торды. Спартакиада эстафетадан башланды. Җитезлек, тизлек таләп итүче ярышта 1-нче урынны водоканал оешмасы алды. Алга таба дарт ярышы башланды. Монда исә авария диспетчерлык хезмәте оешмасына тиңнәр булмады. 200-дән артык балл җыеп, алар 1-нчелекне алды. Спартакиада дәвам итте. Командалар бик тырышып, үз-үзләрен кызган мишә ярышларда катнаштылар. Торак коммуналь хезмәте эшчеләренә игътибар юнәлтүләре шатландыра. Искиткеч матур чара оештырганнар. Безгә бик ошый кейф күтәренке, барысы да яхшы. Без бер кат җиңгәнек бит инде. Никак мине чемпионствоны бирергә түгел. Тырышабыз. Шуңа бүгенге бәйрәм. Шу инде. Яшьлеккә кайтасың әзерәк. Нормально все. Монда шундый күңелле, елда шулай үткәрсәләр. Амин, Алла берсә тагын очрашырбыз. Иң кызыклы ярышларның берсе сазлык аша үтү булды. Бу уеннарда катнашу өчен командага бердәмлек, төгәллек, җитезлек кирәк булды. Спартакиаданың төп хөкемдәре Равил Мөхәммәтҗанов уенчыларга көч-куәт, дәрт өстәп торды. Уеннарның кульминацион моменты аркан тарту ярышы. Тырышлык, көч, борчылулар, травмалу барысы да булды монда. Беренче урын өчен көрәш бик озак барды. Водоканал белән авария диспетчерлык хезмәте командалары шактый вакыт тарткылаштылар. Нәтиҗәдә АДС уенчылары алга чыкты. Гомуми баллар буенча да авария диспетчерлык хезмәте лидер булды. Икенче урын водоканал оешмасына, ә өченче урын төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсенә бирелде. Мауыктыргыч һәм кызыклы барган уеннар һәркемгә уңай эмоцияләр бирде. Ә иң мөһиме спорт белән дус булырга, системалы рәвештә шөгыльләнергә кирәклеген тагын бер искә төшерде. Зиля Гарифуллина, Руслан Шахетдинов, Баулы телевидениесе. Бүгінгі мен шулар алда сізні Гисметев сайтынан алынған синоптиклар фаразы күте. Хүрмәтлі телевизор қорашылар, қиметсіз кішкіне ғана әйбірге де қорап сұқлана шатлана білсегіз. Бәхет ашкышлары сізнің қолларда болар. Өзігізні хәм яқынарығызны сақлағыз, исәнлікте ұшырашқанға қадар. Синоптиклар фараз итүенчә 17 март сишәмбе көнне яумтышымнарсыз аяз һава торышы булачак. Җил көнбатыштан секундына 3 метр. Температура төнлә 14 градус салкын булса, көндез 2 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 миллиметрын тәшкил итәчәк. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%.